Самар өлкәсе Россияның күп кенә территорияләре кебек күп милләтле. Ләкин 2021 елгы җанисәп монда яшәүче бик күп халыкларның кимүен күрсәткән. Татарлар сон ягыннан руслардан соң икенче урында. Ләкин 10 ел эчендә 31 меңгә кимеп, 125 меңнән 94 меңгә калганнар. Бу бер яктан гаҗәп тоелса, икенче яктан күңелсез хәл диләр. Мин дусларым белән бергәләшеп, яшьләр белән без тырышабыз инде шул переписне матурайтыргадыр инде шулай дип әйтик. Күрсенерлек тә шул. Самар татарлары сон ягыннан хәзер шактый ким дип исәпләнә. Фәрзана Мәхмүтова өлкәдәге татар автономиясенең яшьләр бүлеген җитәкли. Халык санын алучы аңа килмәгән, үзе онлайн уза. Безнең күбесе ул онлайн узды, чөнки без Татарстан белән аралашабыз, Татарстан белән элемтәдә и безнең координаторлар, кураторлар дигәндә өлкәннәр алар әйтләр онлайн узып була, сезгә килмәсәләр дә татарлыкны кирәк күрсәтергә, сан булырга тиеш, узыгыз үзегез. Без шулай уздык. Өлкәннәр интернет аша уза алмаган, исәп алучылар һәр татарга барып җитми, җиткәннәрнең барысыннан да милләт турында сорамаганнар. Минем балаларга килмәделәр, туганнарыма килмәделәр. Монда мәчеттә кешеләрдән сорашабыз, аларга килмәгәннәр. Нинди исәптән алганнар, менә шул кеше санын, татар санын. Һәм дә килгәч тә миннән алдылар, шул инде переписта язуларны алдылар. Монда да сорамыйлар, синең нинди туган телең бар, һәм дә нинди милләткә үзеңне нитәсең, саныйсың дип, андый сораулар бирүчеләр булмады. Талип хәзрәт әйтүенчә, Самарның Җамик мәчетенә намазга йөрүче татарлардан да чамаларга була. Алар кимемәгән, өлкәдәге демографик хәлдә әллә ни үзгәрмәгән. Татарлар бу 10 ел içinde күбрәк үлә дә башламадылар, күбрәк әзрәк туа да башламадылар. Как было, ничек бар иде шулай калды. Әмма ләкин татарларыбыз кайсылар китә Татарстанга, чөнки мин үзем дә әйтәмен, әгәр дә сез татар телен балаларыгыз татар итеп тәрбияләсәгез телисез икән, татар булуларын телисез икән, сез әгәр дә лассоз булырга әзер түгел, агымга каршы йөзәргә, канатларыгыз белән күбрәк эшләргә, аннан җибәрергә Татарстанга, анда җигәрәк рәвештә сез балаларыгызны татар итеп үстерә аласыз. Кайсы гаиләләр китәләр Татарстанга, шул хактан да китәләр алар. Шул максат белән Татарстанга күченүчеләр арткан. Самарның үзендә 25 ел буе эшләүче татар мәктәбе бар. Менә ул 450 балага исәпләнгән бинада бүген 600 укучы белем ала. Шәһәрнең төрле районнарыннан йөртәләр. Теләк белдерүчеләр оннан да күп икән. Мәктәбебездә балалар саны елдан-ел арта. Хәзер менә инде 3нче ел без 2 сменада эшлибез. Ул әлбәттә безнең ата-аналарга җиңел түгел, чөнки ул гаиләләр безнең микрорайонда тормыйлар, төрле районнардан, шәһәрнең төрле төбәкләреннән киләләр. Мисал өчен, менә бер якка гына бер сәгать ярым 2 сәгать киләләр, китәләр аннан соң әйме, иләренә кайтып китәләр. Шунарга карамастан барыбер мәктәбебезгә киләләр, кызыксыналар, балалары бездә укый. Хәзерне безнең укучыларыбызның, безнең мәктәпне тәмамлап киткән укучыларның балалары укый. Татар теле белән әдәбиятны башлангычта һәм урта сыйныфларда атнасына 3 сәгать укыйлар. Башка барлык фәннәр рус телендә. Укытучылар татарча сөйләшә, тәрбия дә татар телендә. Гаиләләрдә күпләре бит инде сөйләшми. Шуның өчен инде дәрестә шундый момент булып ала, алга киткән, аңлаган бала белән күбрәк аңлата аласың бит инде, аңламаганнарына кыенрак дәрәҗәдә бирелә. Гаиләдән дә тора инде, укытучының әзерлегеннән дә тора. Татар телендә сөйләшүче, туган телдә белем бирүче татар җанлы укытучылар җитми диләр. Аларны Татарстаннан да җәлеп итәргә тырышалар, әмма шартлары юк. Казанда булабыз, вот анда студентлар белән, которые уже вот 4-5 курс киләсезме Самарга. Анастанда нинди зарплата була, анастанда вот 2 кеше допустим килде, квартиру аларга кирәк. Мин үзем квартираларга снимаю, и аларга подспорье, конечно. Потому что аларныкы уже, как говорится, бюджетта юк расход на проживание. Менә шулай, шәхси үрнәк белән татарлыкны саклап калырга тырышалар. Татар мәктәбе ачу өчен түрәләр тагын бер бина биргән. Аны да ремонтлап төзеп бетерәсе бар диләр. Бу өлкәнең татар автономиясе бик күптәннән сораган бина. Чөнки татар телен укытуны саклап калу милләтне саклауның иң төп ысулларының берсе диләр.
милли үз аңын саклап калу, телне саклап калу гырып-гадәтләре безнең һәм башка шундый безнең милләткә хас булган интеллектуаль нәрсәләрне саклап калу инде мондай тормышта кызганычка адам баласының беренче урында да тормый, беренче дә, икенче дә, өченче дә түгелдер инде бәлки. Ул ничектер инде арттарак кала бирә. Бу ассимиляция, глобализация процессларына каршы туру инде бик кыен әлбәттә. Безнең главная задача это все-таки, чтобы семьяларда сөйләшсенә татарча беренче. Икенчедән мына шул школалар ачып, школда балаларны воскресный школаларда укытырга татар теленә. Біз инде мына ул балаларны поддерживаем, укытучылар да табабыз, укытучыларны да поддерживаем, чтобы все-таки али укытучы да табарга бик авыр бездә. Обращались даже в Всемирный конгресс татар, Министерство образования Татарстана. Аннан сорадык, чтобы укытучыларны монда ебәргә. Татарстан уку әсбаплары белән булыша, укытучыларны квалификация күтәрү курсларына чакыра. 80нче елларда Самара өлкәсендә татар телендә белем биргән 41 мәктәп булса, хәзер 5-кә калган. Аларда 1700 бала укый. Бу төбәктәге 100 мең татарның нибары 1,7% гына булып чыга. Шыгырдаган арбаны гына майлылар. Үзебез шыгырды алмасак, шыгырды белмәсәк, грамотны, ул яктан тагын нәрсә, башка милләтләрдән дә үрнәк алырга була. Бар яһудлар, безнең өлкәдә әрмәннәр, аларның ике министрлары бар. Төбәктә бүген 124 милләт вәкиле яши. Татарлар сон буенча 2нче урында. Шулай да уйланырга һәм нәтиҗә ясарга урын бар. Милләтне саклау бары үзебездән тора ди Самараның иң милләтпәрвәр татарлары, һәм алар ялгышмый. Фәйрүзә Мәҗитова, Зөфәр Дәүләтшин, Роман Бизменов, Яңа гасыр каналы.